hürmetli gazete okuşularımız. Bugün biz rayonumuz Uzak Hastahанасында һәм хәзерге вакытта аның баш табибы, Татарстан Республикасының атказанган табибы Галиуллин Ирек Илгизович белән очраштык. Илгиз, сезгә бик зур рәхмәт әйтәсе килә. Беренче чиратта халык сәламәтлеген кайгатканыгыз өчен. Көн димисез, һәр вакытта да ярдәм кулы сузарга тырышасыз. Төрле вакыт була, менә искә алып китсәк, ковид вакытында дагы безнең кызларыбыз, егетләребез сезнең хезмәттәшләрегез бик авыр чорларны узды һәм инде менә бу чорларны намус белән узды дип әйтер идем мин. Һәрбер халыкка, һәрбер ярдәм сораган кешегә аерым якын килеп, ярдәм күрсәттеләр. Безнең барлык райондашларыбыз исеменнән сезгә зур рәхмәтебезне җиткерәбез. Эшләрегездә Алла табада уңышлар булсын, исәнлек, саулык булсын. Авыр һәм дә инде шушындай нечкә хезмәтегездә сабырлыклар телибез. Һәм дә шушы уңайдан Ирек безнең Татмедиа акционерлык җәмгыяте, аның җитәкчесе, генераль директорыбыз Садыков Шамил Мөхәммәтов сезгә үзенең рәхмәтен белдерде. Район Үзәк хастаханәсе коллективына һәм дә шул уңайдан рәхмәт хаты белән билгеләп үтәргә булды. Рөхсәт итсәгез, сезгә аны хәзер тапшырып китәргә. Хәерле көн. Мин бу олы бүләкне, рәхмәт хатын үземнең хезмәт итеп кенә түгел, безнең коллективта эшли торган үзебезнең район газетасы, Теләче газетасын һәр атна, һәр даими яратып укый торган безнең хезмәткәрләребезнең өлеше, аларның хезмәте дип кабул итеп алам. Теләче газетасын барыбыз да ярата, көтеп ала, чөнки ул безнең тормышыбызны, район тормышын яктырта, шулай ук сәламәтлек саклау өлкәсен яктырта. Редакция коллективына алдагы иҗади хезмәтләрендә бар тик уңышлар, исән-сау булсыннар, авыртмасыннар, уңышлар сезгә.